еракка әбиләргә кунакка китте әни. Барда әйбәт булыр диеп, озатты аны әти. Озатты да безгә карап, сөйләнеп куйды үзе. И Ходаем, ярдәмеңнән ташлама берүк безне. Иң беренче тәмле итеп пешерим диде бутка. Кирип китте дә кухняга, шунда ук чыкты юкка. Бер заман, без ашыйсы килгәч һаман чыккан идек кухняга. Анда эшләр яман. Төтен чыккан, әтиебез аптырап башын игән. Хәтта песи ашамады, буткасы кара кийгән. Төшке ашны ашханәдә ашадык бергә барып. Саф һавада йөри торгач, соң гына кайтты гарып. Әти әйтте, менә хәзер керләрне юып алыйм. Тик белмим шул машинага күпме порошок салыйм. Кер юу машинасы әйләнде кешкә-кешкә. Соңыннан барлык керләр, кергәннәр кызыл төскә. Әтиебез таштай каткан, күзе маңгайга менгән. Минем кызыл күлмәгемнең керләргә төсе сеңгән. Менә инде кич тә җитте. Йоклата әтибезне. Ятып әкият тыңлыйбыз, шар ачып ике күзне. Әти, ник калдың туктап? Карасак, ул үзе киткән иш йоклап. Менә шулай әни юкта матур яшәдек бергә. Сүз әйтмәгез, безнең әти иң шәп әти ул җирдә.